һәм сәнгать институты тарафыннан әзерләнгән 25 томлы Татар халык иҗаты академик басмасының нәшер ителгән томнарын тәкъдим итүгә багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Һәм безнең кунакларыбыз Миңнуллин Ким Мөгаллим улы, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты директоры, филология фәннәре докторы, профессор Ямалтдинов Илмир Илдар улы, институтның халык иҗаты бүлеге җитәкчесе, филология фәннәре кандидаты Дәүләтшина Ләйлә Хәсән кызы, институтның халык иҗаты бүлеге әйдәп баручы фәнни хезмәткәре, филология фәннәре докторы Закирова Илсөяр Гамил кызы, институтның халык иҗаты бүлеге баш фәнни хезмәткәре, филология фәннәре докторы. Ким Мөгаллимович, беренче сорау сезгә, менә сөйләп китсәгез иде, кайчан бу эш башланды? Әлегә ничә том чыкты һәм аларның тематикасы нинди? Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар, мөхтәрәм җәмәгать. Безнең Тел, әдәбият, сәнгать институтының эшчәнлегенә багышланган чираттагы пресс-конференция инде бу. Узган атнада безнең лексикография юнәлеше буенча, сүзлекләр эшләү буенча очрашу булган иде. Безнең әле киләсе атнага сәнгать юнәлеше буенча да шушындай ук очрашу планлаштырылган. Бу инде безнең институтның Тел, әдәбият, сәнгать институтының күп тармаклы, күп профильле икәнлеген күрсәтә. Без инде татар филологиясы, мәдәнияте юнәлешендә киң планда күп кырлы эш алып бара торган оешма, фәнни академик оешма. Оешманың, институтның олы тарихы бар. Инде барыбызга да билгеле, моннан 30 еллар элек, 90-нчы еллар башында Татарстан Фәннәр академиясе оешкан вакытта безнең институтның нигез ташы булып торган институт. Бүген институтыбызга быел 85 ел булып килә көз айларында. Бу инде ягъни без 1939 елда рәсми рәвештә оешкан институт. Институтның 10 фәнни бүлеге бар. Алар барсы да татар тарихын, фольклор юнәлеше, сәнгать юнәлеше, язма, әдәби мирас, тел тарихы юнәлешләрен өйрәнеп, татар тарихын тикшерү безнең бурычыбыз. Менә һәр юнәлеш буенча фундаменталь фән эшләнелә, хезмәтләр өйрәнелә, бастырыла. Шул вакытта гамәли юнәлештәге эшләр башкарыла. Бүген исә без сезнең белән фольклор, халык авыз иҗаты юнәлеше буенча эшчәнлегебезгә токталабыз. Бу инде 39-нчы елда институт барлыкка килгәндә үк мустақил, махсус бүлекчә буларак, ул вакытта сектор буларак барлыкка килгән безнең юнәлеш, ягъни фольклористика фәне институтның беренче көннәреннән үк эшләп килә. Ул инде безнең кайым насыйрларыбыздан Гали Рәхим, башка олы затларыбыз үз вакытында башлаган юнәлеш, бу фольклористика үзе фән буларак та шул вакыттан уга кернәп тернәкләнә бара. Һәм инде материалларны туплау, экспедициялар оештыру, нәкъ менә 39-нчы елда оешкан институтның әлеге секторын, бүлекчәсен безнең бүген инде без әйтәбез атаклы галим, олы шәхес, безнең беренче фән докторы, фольклористика фәне өлкәсендә Хәмит Ярми җитәкли. Һәм инде 40-нчы елда алар инде Сибир якларына Ратлов юллары буенча дип аталган экспедицияга юл алалар. Һәм инде шул вакыттан безнең эзлекле рәвештә, планлы рәвештә халык авыз иҗатын өйрәнү, туплау, фәнни яклап өйрәнү, китаплар чыгару, төрле басмалар, фәнни, теоретик хезмәтләр бастыру башланып китә. Инде сезгә күпмедер күләмдә алар белән аралашып та, аралашу бәхете дә тигәндер. Безнең инде Хәмит ага Ярмидән соң олы ныклап торып, аягында басып торган укучылары эшли башлый. Ул инде Фатих агай Урманчиев, Хуҗи Махмутов,
Flora апа, Вахапова, Урманчы, Рәшит Яхфаров, Ленар Замалетдинов, Айсулу Садикова, әлі танылған язушы Эдуард Қасымов үз вақытында бізде ішлі кандидатлық диссертациялары яза, фән білән шұғылана. Яғни біздің бүлікні аспирантурасын тамамлап көпмедір ішләп үлгірі Тәлғат аға, Ғалиуллин, менә шушыларның барсында санасаң, бұл зур мәктәп, фольклористика мәктәбі яшәгән, һәм инде 70-нче, 80-нче, 90-нчы елларда бик зур эшләр башкарылып, зур мәктәп узып, һәм инде татар дөньясында гына түгел, Россиядә фольклористика мәктәбен шушы дәрәҗәгә җиткереп эшләп яшәгән шушы традицияны бүген дә без дәвам итәбез. Бүген дә без ныклы адымнар белән алга барлык кешеләребез бар. Бүген фольклор бүлегендә 3 фән докторы, инде без фәкыйрәгезне дә күпмедер күләмдә шунда кушсак, без инде 4 фән докторы. Бу татар дөньясында фольклористика белгечлеге буенча күпме кайларда фән докторлары, галимнәр бар дисәк, нәкъ менә шушы бүлектә генә алар. Biz indi barmak bilen gine sanarlık şuşunday bilgiçler işli, yaşi. 3-4 fen kandidatı işli, yani tuğlu kanlı iş alıp barla eligi bulukta. Hem eytirge kirek, yana kadrlar hazırlağı yönelişi de var, bizning aspiranturumuz var. Hem indi Rossiya şartlarında 2 güne tübekte 2 güne jirde folkloristika boyunca dissertasiya yaklау mümkünlüğü var. Bugün bizning dissertasiyadan Sovet iş bilgiçlik boyunca işli, şularning birisi folkloristika. Yani biz tuğlu kanlı kadrlar әзірләп тә, әлеге yönelişte alga tabada işlerlik mümkünlüğümüz var. Менә bugün indi biz әйтелгәнчә Татар халык иҗаты toplamasının 25 tomlığın 21 yılda dünyaya çıkara başladık. Bunun için de bile biz 12-13 tomluk dünyaya çıkan idi. 70-nче, 80-nче yıllarda, 90-nчы yıllar başında 13-nче Рәшит Аба Яхфаров 90-nчы yılda çıkargan idi. Менә хәзер өр яңа этап. Әйтергә кирәк, biz Tataristan kitap nəşriyyatına da bik rəhmətlimiz. Bu derecede iktibar birilip, şuşu derecede kitap çıkarılganı yok ideali. Менә biz uzgan yılgana da 23-nче yılda 7 tom, bir yıl içinde 7 tom dünyaya çıktı. Bunu bizning Tataristan'da gına түгел, Россия şartlarında milli respublikalar, başka hatta çit illerde de bizning toğandaş halklarımız yaşagan yerlerini alıp barasak da bu derecede iktibarının kuru ikilimine. Şuşundayını bizning indi alga taba 25 tomlukka qarata da, amındağı tomlarga qarata da bizning bilgiçlerimiz bugün biri de press konferensiyada qatnaşıcı bilgiçlerimiz söylerler, to'liroq aytib, men de qatnaşırman. Менә bizning indi 90-nчы yıllardan, 2000-nчы yıllardan әзірлік işleri alıp barılgan idi bu yönelişte. Yani indi 12-13 tomdan 25 tom yasau, bugünkü şartlarda, bugün indi şuşunday tizlik zamanında, bugünkü günde халық ijatının ne derece saklanığı, anın janrları bugün de yaşayımı, alarını toplap bulamı, menə bu meseleler elbette indi biz alarga bugün nıqlaptırıp cevap bire alabız. Çünkü bizning yıl sayın bir neçe maxsus ekspedisiyalarımız işlep kile. Tataristan boyunca, Tataristan'dan çitteki bik köp milletleşerimiz tüplenip yaşayan tübeklerge, hatta çit illerge çıgı mümkünlüğü bugün var Orta Azya devletlerinde. Менә şuşu rəvişli iş başlandı. Hem indi 25 tomluk aldağı bir neçe yıl içinde bastırılıp da çıkarılır degen ümittəmin. Менә kırışılışı için şuşundayrak oy fikirler. Rahmat. Elmirler söylep gitseniz idi менә ничә том чыган, энди принцип буенча булар түзелде. Һәм күпме экспедицияләрдә сез булдыгыз. Менә 13 том булган икән, хәзер 25 кайдан тупланды бу материал.
Хәерле Ничек көн. ул кермичә калган теге томнар. Рәхмәт. Татар халык иҗаты 25 томлык академик басмасы. Ул инде халык авыз иҗатының барлык жанрларында үз иченә ала һәм инде алар аерым китаплардан тора. Беренче том безнең мифология томы, аннан Юла фольклоры, әкиятләр китаплары 6 китаптан тора, 6 китаптан тора. Аннары мәкалләр һәм әйтемнәр 2 китаптан, риваятләр һәм легендалар 2 китаптан, бәйтләр 2 китапта, мөнәҗәтләр томы аерым китап булып беренче тапкыр эшләнде. Аннары инде мәзәкләр, шулай ук балалар фольклоры 2 китаптан тора. Әйтеп үткәнемчә, менә бу 5 томлык, 25 томлык инде бөтен халык авыз иҗаты жанрларын үз иченә ала һәм инде әлеге томга материаллар, ул инде материаллар аларның эчтәлегеннән чыгып һәм дә инде жанр үзенчәлекләреннән, жанр принцибына нигезләнеп сайланып алына. 25 томлыкта 25 томлык дигәндә менә анда инде безнең инде менә институт тарафыннан 2000 еллар ахырыннан комплекслы фәнни экспедициялар оештырыла башлады. Әлеге экспедициялар вакытында табылган материалларда урын ала. Безнең архивларда әле совет чорында төрле идеологик сәбәпләр аркасында кирми калган күп материаллар урын ала. Шулай инде басылган, әмма ләкин бүгенге көндә әле укучыга таныш булмаган материалларда урын ала. Монда инде 25 томлыкларның аерым китаплары, алар инде академик басмаларга хас булганча текстлар өлешеннән һәм инде фәнни аппарат дибез, фәнни аппараттан тора. Монда инде томда башта фәнни кириштән башланып китә. Әлеге һәрбер том фәнни кириштә жанр төрләренең төрле үзенчәлекләре, классификациялары, җыю, өйрәнү тарихы һәм башка менә шундый мөһим мәсьәләләр тикшерелә. Төп өлеш текст өлеше дип әйттек, аннан инде тагын искәрмәләр өлеше. Бу өлештә шулай ук һәрбер әсәрнең, халык авыз иҗаты әсәренең паспорты бирелә. Анда инде әлеге әсәр кем тарафыннан, кайдан, кайчан язып алынганлыгы күрсәтелә, ягъни чыганагы күрсәтелә. Архив бу томнарны төзегәндә инде беренчел чыганаклар файдаланылды. Һәм дә инде әгәр инде басылган булса, әлеге әсәрләрнең кайда басылганнары тулы библиографиясы да бирелде. Шулай ук чыганаклар, искәрмәләр өлешендә, менә текстлар өлешендә безнең инде академик басма дибез, билгеле булган иң камил вариантлар да кирде, әсәрләрнең вариантлары, версиялары. Әмма ләкин кирми калган очракта искәрмәләр өлешендә аларга тәфсилле белешмә, тәфсилле тикшеренү ясалды. Менә инде алар искәрмәләр өлешендә урын алдылар. Істеп кенә әйтәсем килә, журналистларга да кызыкмый булырга тиеш. Менә безнең китапларыбызның шактый гына өлешен искәрмәләр һәм аңлатмалар алып тора. Бу академик басма булганга шулай, һәм инде менә Илмир Илдарич әйтте, һәр материалның паспорты бар. Ягъни без бу очракта инде каян алынганын, кемнән, качан, кайсы вакытта, кем тарафыннан язып алынганын теркәп барабыз. Менә бу инде безне конкретлаштыра, әйтгәндә әдәби әсәр түгелме, берсеннән икенчесе язып алган түгелме. Әйтик, менә Башкортстан ягына чыга башласак, башка төбәкләргә дә чыга башласак, әлеге материал башка якка күчмиме? Чөнки чыганагын алып күрсәтәбез икән, аның яшәгән урыны билгеләнә.
Аның кишиси билгеләнә, кайсы вакытта язып алынганы билгеләнә. Шуңа күрә безнең барлык материалларыбызның да чыганагы бар. Ягъни ул каядыр басма хезмәт буларак дөнья күргән икән, бер гасыр элек, гасырдан артык элек ансында күрсәтәбез. Беренче чыганак каян килә. Һәм инде конкрет информантның кем информант булып торган шушы мәсьәләләрне без теркәп барабыз. Шуның белән без үзебезнең авыл тарихлары, ул авылларда кемнәр яшәгән, менә булар барсы да теркәлеп бара. Шуңа күрә без менә экспедициялардан соң беренчел китаплар чыгарып, милли мәдәни мирасыбыз юнәлеше буенча безнең серия бастырылып килә. Без кире әйләндереп кайтарабыз әлеге авылга төбәккә әлеге китапларны. Анда кешеләр, информатлар үзләренең исемнәрен, үзләренең ата-бабаларының исемнәрен бөтенесендә шуннан күрә алалар. Кем авызыннан беренче булып яңгыраган әлеге әсәр. Ягъни безнең академик басманың менә шушы үзенчәлекләре бик кыйммәтле, тарихи яктан да кыйммәтле булып тора. Мен инде тагын әйтәсем килә, Эльмир инде бераз урысча әйтмешли скромничать инде. Менә ул татар дөньясында бүгенге көндә бик иң күп йөргән, татар авылларында иң күп йөргән кешеләрнең берсе. Менә соңгы бер 15 ел эчендә ул ел сайын экспедициягә чыга. Һәр бер экспедициядә 15-20 авылда булып өйрәнеп йөрүчеләрнең берсе ул. Шуңа күрә менә бераз шушы юнәлештә дә сүз әйтеп китәргә кирәк. Әлбәттә инде фольклорчы өчен экспедициягә чыкмау ул бөтенләй кабул ителми торган әйбер, чөнки төп халкыбызның төп җәүһәрләре алар халкыбызның күңелләрендә саклана. Һәм инде менә башта әйтеп киткәнемчә 2000 еллар ахырыннан институт тарафыннан берничә юнәлешне үз иченә алган комплекслы фәнни экспедициялар оештырыла башлады. Һәм инде алар бүгенге көндә дә уңышлы эшләп киләләр. Һәм инде шушы экспедицияларда фольклорчылар да айрым, фольклорчыларның эшчәнлеге дә айрым бер юнәлеш булып тора. Соңгы 12 елны алып карасак, безнең тарафтан Россия Федерациясында 230 авылда булганбыз. Институт күләмендә алып карасак, бу инде мин Идел Урал регионы буенча әйтәм. Безнең бит әле Сибир яклары бар. Сибир якларында кушсак, бу инде 400-дән артык авыл өйрәнелгән. Бу Татарстаннан читтә. Соңгы 10-15 елны алабыз икән, безнең белгечләр тарафыннан 400-дән артык милләттәшләребез яшәгән авылда булганбыз. Инде менә белгечләр әйтәләр, Дамир Исхаковтан ишеткән булды, тагын кемнәрдән 4000 тирәсе татар авылы бар икән дип. Менә шушы 4000 тирәсе авылдан без әле монда Татарстан авылларын санамыйбыз. Татарстан авылларын алабыз икән, Татарстаннан читтә күпме авыл кала, һәм без күпме авылда гына булганбыз дип тә әйтә алабыз. Ягъни 400-дән артык ул азмы, күпме ул? Безнең кадәр булган кешеләр бармы өйрәнеп йөрүчеләр? Менә монсы да бар. Ягъни анда бүтән мәсьәлә теркәлеп кала. Шунсы авылның тарихыннан башлап. Бузбур саннар инде. Менә Совет чорын алып карасак, 25-30 ел эчендә 500ләп авыл өйрәнелгән булса, институт тарафыннан соңгы 12-13 ел эчендә аларның саны 600-гә җитә. Менә монда инде чагыштырып карага, географияның һәм башка якларын күз алларга була. Рәхмәт, Лилия Хәсәновна, сезгә. Сорау менә беренче 2 томны әзерләүдә сез. Бит инде катнашкансыз, менә шушы мифологияны моңа кадәр чыкканы юк иде бит инде белүебезчә. Кайлардан топланды бу материал, һәм ни өчен моңа кадәр чыкмады икән, сез ничә уйлыйсыз? Без бүген сөйләшә торган 25 томлык академик басманы сез әйткән мифология һәм йола фольклоры томнары ачып җибәрә. Һәм инде аларга конкретрак кагылганда, шуны әйтергә кирәк,
татар халкының мифологик күзаллауларын һәм йола мәдәниятен бер система буларак тәкъдим иткән һәм академик басма буларак нәшер ителгән мифология һәм йола фольклоры томнары татар фольклористикасы тарихында беренче тапкыр әзерләнде. Бу очракта 80-нче елларда чыккан 13 томлыкны әгәр дә искә алабыз икән, анда мифологиягә бәйле мәгълүмат берничә томга таратылган, әмма анда 15-20 текст мифологик хикәятләр, ышанулар рәвешендә күпмедер дөнья күргән ул. Йола фольклоры исә йола җырлары томында келәүләр һәм туйга бәйле җырлар рәвешендә генә бераз гына урын алган. Әлеге басмада бу мәгълүматларның урын алмавын исәпкә алып, әлеге 2 томны әзерләгән вакытта, менә шушы материаллар, шу вакытта киреп бетмәгән материалларның барысын кертү, гомумән, менә шушы халык мәдәниятенең 2 өлкәсен турында гомуми күзаллау булдыру, хәзерге фән күзлегеннән чыгып табылган материалларны классификацияләү, бер системага салу максат итеп куелды. Мифология һәм йола мәдәнияте бүгенге тормышта да зур урынны алып тора һәм татар фольклорының төрле жанрларында чагылыш таба. Гомумән, халыкның хәзерге яшәешен билгели, язма әдәбиятта да, сәнгатьтә дә без аларның чагылышын күрәбез. Һәм билгеле булганча, бу өлкәгә караган материаллар алар төрле жанрларга чәчелгән. Монда без легенда һәм риваятләр, тыюлар, йола җырлары, ырымнар, ышанулар барысы да әлеге мәгълүматны безгә тапшыра. Әмма шул ук вакытта әлеге жанрлардан тыш тасвири текстлар, гомумән мифологик күзаллауны аңлаткан, йоланың төзелешен аңлаткан тасвирлама текстлар да бар. Менә шуңа күрә әлеге томнарның үзенчәлеге дә шунда, мифология һәм йола мәдәниятенә бәйле мәгълүматларның төрле жанрларга каравын исәпкә алып, шуңа күрә булган материалны тематик классификация ясау максат итеп куелды һәм әлеге материаллар тематик принципка нигезләнеп урнаштырылды. Әлбәттә инде бу томнар гомуми академик басманың гомуми принципларыннан читкә җибәрмәде әлеге басмаларны, алар әлбәттә исәпкә алынды һәм шушы гомуми принциплардан чыгып эш эшләнде. Хәзер инде аерым һәрбер томның үзенең үзенчәлекләренә бәйле рәвештә сүз алып барабыз икән, әлбәттә аларның һәрберсенең үзенең үзенчәлеге бар. Мифология томы гомумән дөнья яратылуыннан, кешелек дөньясының барлыкка килүеннән алып, югары аллалар, әлеге дөнья белән идарә итүче югары аллалар, түбән рухлар белән бәйле персонажларга һәм ырымнарга кадәр эзлекле рәвештә тәкъдим итүне күз алдында тота. Һәм әлеге мифология томының үзенчәлеге дә шунда, монда безнең бабаларыбызның борынгы хунчыры, гомум төрки каһанлыклар төзеп яшәгән замандагы гомум төрки күзаллауда барлыкка килгән мифологик карашларны бирү. Бу очракта без нәрсәләрне күз алдында тотабыз? Әлбәттә, чыганаклар күп төрле дип әйтмәс идем, алар бар, алар бик күп түгел. Һәм алар тарихчылар, әдәбиятчылар, фольклорчылар тарафыннан күпмедер дәрәҗәдә барланган иде һәм күпмедер дәрәҗәдә фәнни хезмәтләрдә дөнья күргән иде. Әмма алар менә беренче мәртәбә шушында системага салынды. Ягъни монда без төрки халыкларының генеалогик легендаларда урын алды. Бу безнең Кытай чыганакларына бәйле, Кытай белән бәйле мөнәсәбәтләргә бәйле туган чыганаклардан алынган. Шулай ук грек әрмән авторларының хезмәтләрендә югары аллалар, Тәңре, Умай, алар белән бәйле ышанулар урын тапкан. Менә шулар да барысы да кертелде. Аннан тыш күренекле тарихчылар, күренекле галимнәр, Клишторный, Гумилев, Баратов хезмәтләрендә урын алган генеалогик космогоник легендалар, Архон Енисей язмаларының нигезенә
Мәрхүм Енисей язмаларында беренче тапкыр тәңрешілік тәгълиматының нигезе ачыкланган. Әлеге язмаларда барысы да кертелде. Әлбәттә, монда ни өчен гомум төрки чордан башлыйбыз дигән сорауга җавап бик гади һәм болай итүнең асылы шунда, чөнки менә нәкъ шушы чорда формалашкан мифологик күзаллаулар соңрак безнең язма әдәбиятыбызда да, безнең сәнгатебездә дә, татар фольклорының төрле жанрларында да һәм гомумән хәзерге халыкның яшәешендә сакланып калган мифологик карашларының нигезендә ята. Чөнки менә шул чордан үсеп чыккан мифологик ышанулар, карашлар, йолалар, алар барысы да әкрен-әкрен генә кыйпылчыклар рәвешендә булса да, хәтта лексик берәмлекләр рәвешендә булса да, бүгенге көндә дә саклана. Һәм томның тагын бер үзенчәлекле ягы шунда, биредә генеалогик, космогоник, этногоник легендалардан тыш һәм югары аллаларга бәйле ышанулардан, карашлардан тыш, түбән мифология персонажларына бәйле һәм ырымнарга бәйле мәгълүматлар бер системага салып беренче тапкыр дөнья күрде дип әйтергә мөмкин. Чөнки нәкъ менә бу катламнар инде халык яшәешеннән югалып бара, әмма бүгенге көндә дә әле халык арасында яши, әлеге ышанулар әле язып алына, ырымнар ышануларны, экспедициялар барышында алар барысы да бердән махсус рәвештә 21 гасыр дәвамында, ягъни соңгы 15-20 ел дәвамында махсус рәвештә тупланса, икенчедән 19-20 гасыр башында халыкка бик аз билгеле булган чыганаклардан да барланды һәм 20 гасыр дәвамында фольклорчылар, этнографлар, тарихчылар, диалектологлар хезмәтләрендә урын алган материаллар да барысы да тупланып бер системага салып бирелде. Бу мифология томына бәйле үзенчәлекләр. Инде йола фольклоры томына киләбез икән, монда әлбәттә күп томлыкның гомуми принциплары саклана. Шул ук вакытта максат итеп татар халкының йола комплексын тулы бер татар халкының йола мәдәниятен тулы бер комплекс, ягъни сүз һәм хәрәкәт берлеге буларак күз алдына бастыру максат итеп куела. Бу очракта без нәрсә турында әйтәбез? Йола фольклоры дигәндә фольклорчылар арасында әлбәттә инде сүз белән сөйләнә торган йола җырлары, шулай бит барыбызга да билгеле, арбаулар, келәүләр, ышанулар турында сүз бара. Әмма безгә һәрберебезгә дә таныш, йола ул бары тик сүз генә түгел. Йола ул аның катнашучысы да бар, аның махсус урыны да бар һәм әлбәттә инде аның махсус гамәлләре дә бар. Һәм менә шушылар бөтенесе җыелгач кына бер йола комплексы барлыкка килә. Шуңа күрә менә мифология томындагы шикелле үк төрле галимнәрнең хезмәтләрендә тупланып килгән һәм соңгы елларда язып алынган материалларга нигезләнеп, шул ук вакытта 19-20 гасыр башында галимнәр язып калдырган йолаларның тасвирламалары, менә алар барысы да өйрәнелеп, тулы бер система рәвешендә гомумән татар халкының йола мәдәниятен башыннан ахырына хәтле менә шушы берничә гасыр дәвамында дәвамчан процесс буларак бирүне күз алдында тотты. Монда инде әлбәттә сүз бара зур төркемнәр турында, ул календар йола иҗаты, алар арасында без Нәүрүз, Сөрән, Карга боткасы, Сабан туе, җыен кебек йолалар һәм өмәләргә бәйле мәгълүматны таба алабыз. Һәм аның анда башыннан ахырына хәтле әлеге йола ничек башкарыла, аның нинди ышану гадәтләре бар, нинди үзенчәлекләре бар һәм нинди сүзләр әйтелә әлеге йола дәвамында, булар барысы да исәпкә алынып эшләнде. Инде икенче зур төркем ул әлбәттә гаилә көнкүреш йола иҗаты. Монда инде бала туу белән бәйле йолалар, ышанулар, туй йоласына бәйле үзенчәлекләр һәм кешене соңгы юлга озатуга бәйле мәгълүмат зур урынны алып тора. Һәм менә әйтергә кирәк,
Татар фольклористикасы тарихында беренче тапкыр йола мәдәнияте менә шушы рәвешле бер система гомумән йоланы башыннан ахырына кадәр күз алдына китерә торган итеп беренче мәртәбә дөнья күрде. Рәхмәт. Исәр Гамилевна, менә әкиятләр томына сез әйттегез, моңа кадәр бер кайда да басылмаган әкиятләр дә керде дип, алар кайдан табылды? Шушы экспедицияләр вакытындамы? Umuman әкиятләр хакында сөйләп китсәгез иде. Бу сорауга җавап бирергә күчкәнче сүземне рәхмәттән башлыйсым килә. Безнең бу томнарыбыз ул зур коллективның иҗат җимеше. Бу безнең элеккегеләребез Хәмит Ярми, Гомәр Бәширов туплаган әкиятләр, Халида Пагатина һәм Ленар Абыҗамалетдинов. Менә алар туплаган әкиятләрне дә шушы томнарга керттек. Архивта сакланган әкиятләрдә. Һәм менә бу томнарның чыгуы ул фәнни редактор белән төзүченең бергә эшләве. Әлбәттә, бу томнарны эшләгәндә фәнни редакторларның да ярдәме чиксез булды. Әкият томнарының 6 томның фәнни редакторы директорыбыз Кемалевич Миңнуллин һәм Дастаннар томының фәнни редакторы минем беренче фольклор укытучым Марсель Абыйбакиров. Әлбәттә, шул ук вакытта нәшрият редакторларына да рәхмәтлемне әйтәсем килә. Бу Галимҗан Абыгыйльманов, Илһам Нугманов, Зилия Шәйхразиева, Айсулу Галиәхметова, Гүзәл Габдуллаҗанова, Рамиля Нуриева һәм Рифат Саляховка рәхмәтем зур. Бер ел эчендә 7 томны чыгару менә шушы редакторлар белән бергә эшләгәнгә, дустана эшләгәнгә, аңлашып эшләгәнгә мөмкин булды. Сезнең сорауга килгәндә, безнең бу томнарда, 6 томнарда элеккеге 3 томда чыккан әкиятләр дә кертелде. Шуңа өстәп, әлеге томнарда урын алмаган әкиятләр дә кертелә һәм аларның күбесе беренче тапкыр тәкъдим ителә. Бу әкиятләр безнең архивта саклана. Галимҗан Ибраһим исемендәге Тел әдәбият һәм сәнгать институтының халык иҗаты бүлеге 39 елда институт белән бергә барлыкка килә һәм шул елдан башлап экспедициялар башлана. 1940 елда Хәмит Ярми җитәкчелегендәге фольклор экспедициясе Ратлов эзләре буйлап Себергә юл тота. Себернең Новосибирск, Төмән өлкәләрендә булалар, Омск, Томск өлкәләрендә булалар һәм шул вакытта иң беренче, иң матур әкиятләрне язып алалар. Менә бу әкиятләр кертелде. Аларның барысы да әлегә кертелмәгән иде. Шуннан соң әкиятләрне җыю хәзерге вакытка кадәр дәвам итә. Дөрес инде, әкият жанры тере яшәештә дип авыз тутырып әйтеп булмаса да, әле дә әкиятләр очрый. Мәсәлән, 1920 елның февраль айында без Төмән өлкәсенең Тубыл районында экспедицияда булдык. Бу Саз ягы экспедициясе булды. Без Саз эчендә урнашкан авылларга кердек. Җәй көне бу авылларга кирип булмый, бары кыш көне без каткаш кына без юлыннан, аны Зимник дип әйтәләр инде үзләре себерләр, шушы авылларга үтеп кирдек һәм шушында аларда әле интернет без кергәндә 2 ай элек кергән генә, интернет юк, телевидение юк. Һәм шуңа бәйле рәвештә халык иҗаты әйбәтрәк сакланган. Мәсәлән, без Шиһабетдин абый дигән информантыбыздан Каләмдәр белән Сәләмдәр дигән әкият язып алдык. Ул әкиятне Шиһабетдин абый 5-6 сәгать буена сөйләде. Ул диктофонга язып алып барыла, аннан соң аны расшифровка ясыйбыз анда әйберләрне. Диктофон язмасыннан. Озак бара торган эш, һәрбер сүзне аңларга кирәк. Саз ягы үзенең сөйләм үзенчәлекләрен яхшы саклаган яклар. Кай вакытта хәтта сүзлекләр белән эш итәргә, яки яңадан шалтыратырга да туры килә. Менә мондый яңа текстлар да безнең томнарда урын алды. Һәм әлбәттә басма чыганакларга кирип калып та, мәсәлән, Вильгельм Ратловның 1872 елда Петербургта чыккан халык кабиләләрен, төрки кабиләләренең халык әдәбияты үрнәкләре дигән 10 томлыкның 4нче томында басылган әкиятләрне дә без бу китапка керттек. Аның бер өлеше кергән иде, икенче өлешен без монда кертеп бетердек. Менә шулай итеп, бу китаплар әлегә кадәр таныш текстлар белән берәттән, таныш түгел яңа текстларда тәкъдим итә. Һәм безнең 25 томлык беренче чиратта ул битендә академик хезмәт, шуңа күрә мөмкин булган очракта текстларның вариантларын да тәкъдим итәргә омтылдык.
әкиятләр томнарының башка томнардан бер айырмасы бар. Әкиятләр томнарында сюжет күрсәткече тәкъдим ителә. Китапның ахырында соңгы өлеш булып тәкъдим ителә ул сюжет күрсәткече, ул халыкара күрсәткеч. Теләсә кайсы илнең, теләсә кайсы телдә сөйләшүче галим шушы күрсәткечне ачып караганнан соң, шушы әкият, билгеле бер әкиятне алып караса, анда нәрсә турында сүз барганын белә. Ул әкиятнең телен аңламаган чакта да аның схемасы, шифр белән бирелгән схемасын күрүгә, нәрсә турында сүз барганын аңлый. Менә шушындай сюжет күрсәткече дә китапларда тәкъдим ителә. Дәвам итим бит тагын. Инде әкиятләрнең бүгенге торышы турында шуны әйтәсем килә. Хәзерге вакытта әкиятләрне популярлаштыруның бер генә юлы бар. Ул балаларга яраклы анимацион фильмнар төшерү, спектакльләр куелу. Балалар күпчелек чакта китапны укып утырмыйлар. Шулай да китапны укырга кирәк. Ата-аналар мәктәпләрдә балаларны әкиятләр белән таныштырырга тиеш. Чөнки әкиятләр хәзерге вакытта моны инде фольклорчылар түгел, бигрәк тә психологлар бу турыда сөйлиләр. Кешене тормышка әзерли. Әкият укып үскән бала стрессны кичерә ала. Ул авырлыкның булырга тиешлеген, әмма аның үтеп китәсен аңлый. Менә шуңа күрә әкиятләрдә бит инде рәхимсезлек турында күп сүз бара. Хәзерге вакытта укытучылар да, ата-аналар да әкиятләрдәге канатсызлык, вәхшилек, үтерү күренешләре турында сөйләргә яраталар. Моның балаларга тискәре тәэсирен әйтәләр. Менә бу чиракта әкиятләрдәге вәхшилекнең балаларга бернинди тискәре дә тәэсире булмавын әйтергә кирәк. Әкиятләрне уку һәм менә шушы әкиятләрдәге кансызлыкка, рәхимсезлеккә карата стресс кичерү, ул инициация, ул рухи инициация. Шушының аша бала шушы куркуны үтә һәм тормышта да шушы куркуны үтәргә әзер була. Икенче ягы, һәрбер кешенең эчендә җанында төрле сыйфатлар бар. Ул курку бар, кемдәдер хөсетлелек бар, кемдәдер нидер кансызлык сыйфатлары бар. Алар әле бәреп тә чыкмаган була, чыкмаска да мөмкин. Һәм менә әкиятләрне уку кешенең үзенең эшенә керергә ярдәм итә. Кеше үзен үзе аңлый башлый һәм камилләшү юлында бу әкиятләрне уку бер адым булып тора. Әлегә менә бу турыда сөйлиләр. Әкиятләрне менә хәзер шушы яктан да өйрәнү вакыты җитте һәм киләчәктә инде әкиятләрне тикшерү менә шушы яктан да булырга кирәк. Хәзерге вакытта чит ил галимнәре әйтәләр инде. Әкиятне бала туганчы укый башларга тиеш ана. Ана бала көткәндә әкият укырга тиеш. Баланы тормышка әзерләү. Менә әкият уккан балалар теләсә инде авырлыкны үтә алалар, алар стрессны кичерә алалар һәм алар менә бу йөрәк әйбер инде әйтергә ярамый торган әйбердә суицидка бер кашан да бармыйлар дип әйтәләр. Менә бу исбатланган әйберләр бүгенге көндә. Менә әкиятләрдә бит инде патша башынча башылар турында сүз аларадыр бит инде, әйме, мәсәлән. Әкиятләрдә патша башын шаба дигән әйбер Шаптыра дип әйтик инде, бар бит инде андай. алай дип куркыта, андай әйбер бар. Әмма әкиятләрдә ул үтерү турында сүз барган вакытта Дию пәриен аждаханы үтерү турында сүз бара. Дию пәриенең ике мәгънәсе бар. Беренчедән, ул безнең ичебездәге нидер курку, нидер явызлык. Икенче мәгънәсе, ул үлеләр дөньясының патшасы. Безнең бит инде мифология буенча дөнья өчкә бүленгән. Терек кешеләр яши торган дөнья, өстә аллалар дөньясы һәм аста җир астында үлеләр дөньясы. Дию пәрие ул үлеләр патшасы. Менә аның кешене урлап китүе, кешенең җанын алып теге дөньяга алып китүе. Һәм менә кеше үлем белән килешергә теләмичә, менә шушы дөньялар арасын атлап үтеп, теге дөньяга барып, патша кызын алып кайта инде безнең егет. Патша кызын алып кайткан вакытта, ул Дию пәриен еш кына анда үтереп кайта. Аның бик рәхимсез итеп язылган эшләрдә була инде. Мәсәлән, кайбер әкиятләрдә язылган инде. Ул аны турады да әрдәнәләп өеп куйды дигән. Бик Ватан сугышыннан соң Бик Ватан сугышыннан кайткан фронтовиктан язып алынган әкиятдә ул әйтә инде. Дию пәриен әйбәтләп турады да ди, фисметрлап өеп куйды ди. Менә шундыйларда эшри. Әмма менә моны бер генә бала да, бер генә олы кеше дә курыкмый да, курку итеп, явызлык итеп кабулдай итми. Бу әкият өчен норма. Рәхмәт. Сорауларыгызга күчик. Бармы сорауларыгыз?
Юкмы? Бу томлыклар күпме тираж белән чыкты? Аларны кайдан алырга була һәм бәяләре күпме? Бәяләрен билгеләмибез инде аларның. 25 2200 белән чыккан ул иркен сатуда. Ул өлеше китап нәшрияты ягына күчәй. Мәсәлән. Мин сүземне дәвам итим әле, сүзем калган икән. Безнең 9-нчы томыбыз Дастаннар томы. Татар халкының дастаннарына багышланган том. Менә дастаннар хәзергә кадәр безнең халкыбыз иҗатында ятим бала булып калган жанр ул. Аңа тиешле игътибар әлегә кадәр булмады. Чөнки дастан дигән сүз үзе дә аңлаешлы түгел, халык аны аңлап кабул итми. Сәбәбе нәрсәдә? Безнең дастаннар һәрвакыт булган. Казанда татар нәшри типографиясе ачылган көннән башлап 17нче елга кадәр ел сайын татар дастаннары басылып килгән. Алар 15 000 тираж белән чыккан, 20 000 тираж белән чыккан. Хәтта шундый очраклар бар. Мәсәлән, Сайфул Мәлек дастаны яки Кыйса Йосыф дастаны 15-20 000 тираж белән елга 3-4 тапкыр чыга торган булган. Халыкның ихтыяҗы шул хәлле көчле булган дастаннарны укырга, белергә һәм татар дастаннары гына түгел, казах, үзбек, Азербайҗан дастаннары да татар Казанда нәшр ителгән. Дастаннарны халык кыйса дип белгән. Хәтта сез дә хәтерлисездер әле, безнең дәваниләребез дә кыйсаларны көйләп укыйлар иде. Менә шушы кыйсаларны фәнни тел белән атап дастаннар дип китап чыгарабыз. Дастаннар чыкты. Менә бу дастаннар китабында безнең халык теленнән язып алынган дастаннар дөнья күрде. 24нче елда дастаннар китабының икенчесе китаби дастаннарга багышланган том дөнья күрәчәк. Анда безнең язма рәвештә сакланган һәм безнең көннәргә килеп җиткән дастаннар урын алды бу томнарда. Дастаннар шулай ук бик популяр жанр булган әйткәнемчә. Аның бер үзенчәлеге бар. Әкиятләрдә бездә Чәшмә әсәренең текст кына булса, дастаннар безнең шигъри һәм чәшмә өлешләре аралашып барган текстлар, аның шигъри өлешләре көйләп башкарылган, төрле музыка коралларына кушылып башкарылган. Эчтәлекләре ягыннан алар берничә төркемгә бүленә. Безнең борынгы дастаннарыбыз каһарманнар дастаннары. Аннан соңрак чорда барлыкка килгән мәхәббәт дастаннары, аларны романик дастаннар дип атыйбыз, һәм иң соңгы чорга караган дастаннар ул безнең тарихи дастаннар. Менә бу ел безнең дастаннар елы дип игълан итү уңаеннан нәкъ соңгысына тарихи дастаннарга игътибар артты. Безнең Идегәй дастаны турында сүзе булды шактый гына матбугатта да, Тинчурин театрда аны сәхнәләштерде. Шулай да дастаннарга әле игътибар итеп бетми, аларны шулай ук нәфис фильмнар рәвешендә халыкка җиткерү, аларны әдәби телгә күчереп халыкка җиткерү бик урынлы булыр иде. Менә шундый эшләр эшләнергә тиеш. Һәм тагын бер фикерем бар. Әкиятләргә дә кагыла, дастаннарга да кагыла. Алар безнең милли кодлардан тора, җыелма кодлар. Һәм менә дастаннарны яки әкиятләрнең текстларын мөгез чыгарам дип нидер яңачалаштыру, бозу, менә шушы кодларны бозырга китерә. Нидер яңа сүз әйтергә теләгән кеше яңа әйбер язсын иде. Әмма халык иҗатын биргән вакытта аның асылын саклап, аны аңлап бирергә омтылырга кирәк. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт. Бармы сорауларыгыз? Әйе. Хәерле көннәр. Менә экспедицияларга йөрдек дидегез бит. Ул ничәнче еллар аралыгында йөрелгән экспедициялар һәм кайсы районнарга, төбәкләргә? Шусы кызык иде. Сорау миңа? Сезгә дә экспедициялар әйтеп үтелгәнчә инде безнең бүлек институт оешкан елны 39нчы елны оеша һәм инде 40нчы елдан алып беренче экспедициялар башланып китә. Аларның инде ул вакыттагы иң беренче фольклор секторы мөдире, филология фәннәре докторы Хамит Ярми җитәкчелегендә башкарыла әлеге экспедициялар. Менә ул экспедициялар инде
башта инде Татарстанның районнары өйрәнелә, 45-нче елларнан инде төбәкләр өйрәнелә, 14 төбәк, һәм инде соңыннан хәзерге чорга таба шулай килгәндә безнең тарафтан инде комплекслы экспедицияларга килгәндә, монда инде соңгы 12 елда біз 30-дан артық Россия Федерациясы регионнарында экспедицияда булдык. Һәм дә инде Татарстан буенча шулай ук 10-нан артык экспедиция оештырылды, комплекслы экспедиция. Районга, 10-нан артык районга, шуңа күрә инде 10-нан артык районга һәм һәр кайбер районнарга инде берничә тапкыр да экспедицияга чыгылды. Бұлай деп конкретлаштыра керегін. Біз 8-9 еллардан башлап біздің институт комплексный экспедициялар ұйыштыра. Яғни бұл экспедицияға фольклорчылар кіре, сәнғат білгішлері кіре, музыка йөнеліші, декоратив прикладной, бүтін бизеклер, үй түзілішлер, бизеклер, мәчетлер, бизәнү әйберләр, ягъни сәнгать юнәлеше буенча барсында эшенә ала, зиратларны өйрәнәбез, китаплар туплау, мәсәлән, борынгы китаплар, ягъни комплексный экспедиция безнең барлык белгечләрне дә үз эшенә ала. Анда бер 7-8 белгеч, аз дигәндә 10-га кадәр булырга мөмкин. Үзебезнең махсус автобуска утырып, ягъни бер урынга барып тукталабыз да район үзәгенә 10-12, az degende 10-12 kun davamında şuşu bir noktadan çıkıp öğrenip yürü. Avtobus bilen kaya kadar bara alabız Россия төбәкләренә, şuşu uğraşlı işlerimiz bara. Milletteşlerimiz küplebirek yaşayan төбәкләргә 2 tapkırda, 3 tapkırda çıkıyor. Менә Penza ülkesinde biz 3 tapkır barıp işlenildi. Ulyan ülkesinde 2 tapkır bulduk. 2 tapkır öğrenildi. Yani Tatar avulları kübrek bulgan төбәкләрдә 2 tapkırda barıp işleu planlaştırıla. Yani biz bugünkü gündə Mına 20'den artıq төбәктә işledik. Bu indi İdil Ural төбәгендә bizning hazır indi barmagan жерләр, barmagan төбәкләр bik kalmagandır da. Mına uzgan yıl Mordoviyada bulduk. Hem Sibir yağında şulay uq maxsus ekspedisiyalar barlıq ülkelerinde de Sibir төбәгенең mına şu rəvişli hem indi ayrım Tatarstan boyunca toplanıp barıla. Tatarstan rayonları. Mına şu rəvişli kitaplarımız etkençe çığa hem indi bu barlıq məğlum barlıq materiallar bizning basma bularak, jeyintiqlar bularak da dünya kureler hem indi alar barsa da fenni izlenüge, monografiya hizmetlerge, disertasiyalar yazganda ayrım fenni makaleler, yani alar eğlenişke kireler bu materiallar barsa da. Mikrofonga. Siz bitinde yazganda, işlegende, haykalde teoretik negisi bala bitinde hizmetlerinin. Mine elbette yakının Tatar folklor sistemi diyen hizmeti var. Sana nindi derecede dayanasız, yakinden o sizin için abortörül mü? Ondan nişigar işlerinde aytıp giderler janrlara bolu diyen problemler var. Mesela eğitim bilen mekalini hamında kimdir butayı kimlerge dayanıp nişigar işleysiz. Мен өзімнің шығышымда да башында айтып кеткен едім. Әлбетте енді һәр бір томны түзгенде мында материал топлау турында гына сөз бармый. Әлеге материалны белгілі бір системада фәнни фән өлкәсендә кабул ителгән классификацияга нигезләнеп бирү турында сүз бара. Әлбәттә бу очракта фольклористика мәктәбендә үз орынын тапкан барлык алимнәрнең хезмәтләре барлана һәм моны әйтергә кирәк, фәндә фикер төрлелеге булырга мөмкин. Һәм ул билгеле күренеш
һәм ул мөмкин булган һәм булырга тиешле күренеш. Чөнки һәр галим ниндидер яңа әйберләрдә тәкъдим итәргә мөмкин. Әмма менә академик том турында сүз бара икән, без гомумән гасырлар буена калдыра торган һәм халыкка тәкъдим итә торган төпле хезмәт турында сүз бара икән, биредә инде без гомум рәвештә фольклорчылар тарафыннан кабул ителгән классификацияләргә таянып эшлибез. Бу әлбәттә кемнеңдер хезмәтен кабул итмәү яисә аңа каршы килү дигән сүз түгел. Бары тик менә һәрбер фольклорчы тарафыннан кабул ителгән, нигез итеп алынган классификацияләргә нигезләнү турында сүз бара. Шуңа күрә монда Альберт Яхинның да, Марсель Хернасович Бакировның да, Хамид Ярминның да, әлбәттә, Фатих Ибрагимович Урманчиевның да һәм башка бик күп төрле фольклорчыларның да фикерләре, хезмәтләре барысы да исәпкә алынды. Һәм шуның нигезендә томнарның жанрларга бүленеше һәм гомумән томнарның структурасы шуңа нигезләнеп тәкъдим ителде. Рәхмәт. Менә бит әле тагын байтак кына районна Әйтек Мамадыш, Әтнә, Орша районнарында теге үзләренең райондагы кабыкташларын экспедициялар җыеп, Казанда иске татар бистәсендәге теге иске үзебезнең борынгы зиратта да булдылар инде галимнәр тикшерделәр. Менә бу юнәлештә дә бер хезмәт булачакмы аягым? Ул да бит инде кабыкташларына язуын әйтәм инде мин. Аягым бер халык иҗаты дип карала ала минемчә калса. Юнәлеш буенча безнең махсус белгечләр планлы рәвештә эш алып баралар, ул чыннан да шулай. Безнең республикада бит инде 2 дәүләт программасы эшләп килә, ул телләрне үстерү программасы саклау һәм татар халкының үстәнгәнлеген юнәлеше буенча. Сохранение идентичности татарского народа дип русчасы яңгырый инде. Менә бу программада безнең махсус проектларыбыз салынган, экспедициялар да бар анда, безнең Татарстан буенча да махсус айрым районнар эш планында бар һәм инде чит төбәкләрдә дә, Татарстаннан читтәге төбәкләрдә дә кайда билгеле урыннар бар, әйтгәндә Оренбург ягы булсын, узган ел менә безнең Троицкида эшләделәр, быел да әле дәвам итәргә уйлыйбыз. Шушы рәвешле, планлы рәвештә эш бара һәм инде китапларда чыгып килә. Менә исламны кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган китапларда безнең нәкъ менә беренче томнары, Болгар чорларына багышланган беренче китапларыбыз чыкты. Ул инде эзлекле рәвештә безнең бер 15 өлештән торган китаплар җыелмасы булыр дип уйлыйбыз. Ягъни эзлекле рәвештә, планлы рәвештә эш алып барыла, чыннан да бу юнәлештә дә. Экспедицияларда безнең махсус белгечләребез һәр комплекс экспедицияда катнашалар. Менә шушы рәвешле. Булды. Сорауларыгызга җавап. Быел нинди томнар чыгачак дип әйттегез әле сез? Илмир Илдарович, быел безнең 4 китап нәшриятка тапшырылды. Анда инде безнең Китаби дастаннар томы, Мөнәҗәтләр томы һәм инде 2 китапта 2 томнан торган риваятлар һәм легендалар томнары. Менә сезнең бөтен томнарда теге моңа кадәр булганга караганда артып чыга. Менә мәкаләләр 2 том дип әйттегез, әйме? Менә Нәкый Сәбәтнең 3 бит. Ул кимеде булып чыгамы? Аныкы белән чагыштырганда. Ну, әлеге вакытта мәкалә итемнәр томы өстендә эш бара. Монда инде безнең үз максат Нәкый Сәбәтне яңадан чыгару түгел. Менә томнар буенча әйтеп китилде, кабат тукталасым килә. Менә бу 25 томлыкны алабыз икән, ул менә гасырлар буена тупланган халкыбызның җәүһәрләрен ала бит инде. Һәм инде менә шулар аша халкыбызның акылы, тәҗрибәсе,
тарихы, мәдәнияте һәм барысы менә шушы 25 томлык аша бер система буларак күзалларга ярдәм итә. Бу инде үзенә күрә бер халкыбызның рухи мирасына һәйкәл дип әйтергә була. Монда шунысын да әйтеп китәргә кирәк. Без инде бөтен булган материалны да бу 25 томлыкта әлбәттә урын алып бетермәячәк ул. Бүгенге көндә безнең белгечләр дә әйтеп китте. Мирасханәдә булган материаллар өйрәнелә, жанрлар буенча, элеккеге чыганаклар өйрәнелә. Әлбәттә бер күпмедер вакыт аралыгында гына аларны башыннан ахырына кадәр өйрәнеп чыгу мөмкин түгел. Һәм инде алып кайтыла торган, яңадан тупланатылган материаллар да илаһоптым күпмедер вакыт аралыгында менә безнең әкиятләр буенча бер белгеч эшли. Ул белгеч әле әкиятләр буенча гына түгел, башка жанрларга да күчә. Әйтик, мәкаль әйтемнәр буенча бүгенге көндә озак еллар Хоҗа Әхмәт абый Мәхмүтов эшләп килде. Дәвам итүче бармы турыдан туры шуның белән? Менә һәр бер жанр буенча алып карыйбыз икән, белгечләребез бармак белән генә санарлык. Ягъни алар бер юнәлештәге жанрлар буенча эшлиләр, аларны дөньяга чыгарганнан соң икенчесенә күчерергә мәҗбүрләр. Ягъни менә шушы рәвешле бара, безнең төп эшләп утыручылар 6 белгеч институтта. Шуңа күрә ул яклап та кыенлыклар бар. Әмма алга таба да инде ул дәвам итәчәк, бу 25 томлык белән генә шикләнми. Әмма ләкин инде аның монсында шулай итеп кабул итәргә кирәк. Менә Илмир Илдарович та әйтеп китте. Бу инде тупланган кадәресе, бу безнең халкыбызның дөньяга карашы, яшәү рәвешен чагылдыра торган шушындый безнең авыз иҗаты байлыклары гасырлар дәвамында тупланылып килгән. Безнең төп максат менә шушыны җәмәгатьчелеккә тәкъдим итү, аны язучылар булсын, журналистлар булсын, рәссамнар, сәнгать юнәлешендә эшләүчеләр, педагоглар, дәреслек эшләүчеләр, буларның барысы өчен дә чыганак булып тора. Беренчел чыганакны тәкъдим итәбез без. Беренче чыганакны белән куллану өчен мөмкинлек тудырабыз. Һәр кеше үзе чыганакларда эшләп утыра алмый. Шуңа күрә безнең төп максатыбыз әлегә менә шушы. Шул вакытта без аны фәнни теоретик яктан да өйрәнергә тиешбез. Үзебезнең әлеге материалларны чыганакларны алга таба да өйрәнү, алга таба да дәвам итәчәк. Ягъни бу шушылай алга таба да әле белгечләр эшли икән, ул әле 25 томлыкта шикләнмәс, булган материаллар тагын да дөнья күрә торыр. Шушындый уй ниятләр белән. Монда инде үзенчәлеге дә бар академик басманың. Мин инде аның турында әйткән идем. Монда бит сон ягы түгел. Мәсәлән, һәрбер мәкаль булсынмы, ул әйтен булсынмы, ул халык авызыннан язып алына. Аның ул бер генә вариантта түгел, ул берничә вариантта, версияларда булырга мөмкин. Һәм инде томнарга урнаштырганда академиклыкны исәпкә алып, иң камилләре урнаштырыла. Һәм инде әйткәнемчә, фәнни аппаратта бу аерым алганда искәрмәләр өлешендә менә шушы бер мәкальнең төрле вариантлары, версиялары һәм башкалары турында белешмә бирә. Шуңа күрә инде монда сан кимү яисә арту ул башка мәсьәлә. Алар турында инде алар бүтән булган билгеле вариантлар, версиялар турында академик басмада белешмә бирелә. Рәхмәт. Чынлап та аңлашылып бетмәде бу. Нәқи Сәмәтнең китабын томда нишәтәсез? Аннан сүзеп аласызмы? Аны гел читкә куеп, аны ачып та карамыйсызмы? Аңлашылып бетмәде. Әлеге моңынчы чыккан барлык чыганакларны да монда күчерү турында гына сүз бармый. Аның тематик юнәлешләре буенча безнең инде Хоҗа Әхмәт абый Мәхмүтов озак еллар шөгыльләнгән бу юнәлештә әлеге жанр буенча. Ул әлбәттә нәкъи сәнбәттәге материалларны монда күчерү белән генә шөгыльләнмәгән.
Anın ol tematik яктан аннан да күпмедер күләмдә файдаланган чыганакларын күрсәтеп, безнең инде экспедициялар барышында башка чыганаклардан яңаларын туплау, шушы рәвешле бөтен булганны бер урынга туплау турында гына сүз бармый. Biz şulay etip işlew prinsipinde barabız. Heysenbetniki anın üzüneki yanadan da bastırılır, yanadan da yaşar alga tabada. Biz indi tematik yaktan eligi yönelişte kirek dip tapkanların şamanağın kursete özümüzün tomlarga da faydalanabız. Bu indi Naki Sembet'nin bu iştomdağına reviziya yasağı diye oңнайган менде менен чыкты оңнайга. Нинди критерийден чыгып? Tematik eligi materyallarını kullanı takdim ediyor. Ol bitinde mene bu nelerini alabız iken çıganaklarda bitinde Naki Sembetkine tugul, manşe qaylarda mene aytik ayrım dastanlarını alabız iken ol bitinde Gasırdan artık vakit aralığında bir köp tapkırlar alar basılganlar, köpçülüğü. Biz alarның барсында чыганакларын күрсәтә, монда туплыйбыз. Ул кемгәдер ревизия ясау түгел, biz аның чыганагын күрсәтәбез. Үзебезнең тематик юнәлештән, үзебезнең эштәлегенә, үзебезнең принципларга, төзелү принципларына туры килгәннәрен монда да бирә барабыз. Аңлатмасын язабыз. Менә Элсер Мен дә дәвам итим әле. Менә без әгәрдә Хуҗа Әхмәт абый Мәхмүтов чыгарган мәкаләләр һәм әйтемнәр томын тотып карасак, аның артында комментарийлары бар. Ул кайсы экспедициялар вакытында кемнән язып алынган мәкаләләрне туплавын күрсәтә. Һәм анда Хуҗа Әхмәт абый Мәхмүтов үзе гомер буе шушы паремияларга багышлаган кеше, бик күп экспедицияларда була һәм үзе дә бик күп язып ала. Бу беренчедән. Һәм нигездә үзе туплаган һәм ияли архивында тупланган материалларын күрсәтергә тырыша. Һәм Нәки Исәнбәтнең эш томын алсак, аның да артын ачып карасак, анда да күрәбез Нәки Исәнбәттә бик пөхтә һәм төгәл итеп үзенең нинди чыганаклардан кемнәр туплаган материалларны, шул исәптән ияли галимнәре туплаган материалларны да файдалануын күрсәтте. Шуңа күрә бу очракта Нәки Исәнбәт дип тә безнең томнар дип тә аерып карап булмый торгандыр. Безнең ике томлыкка аның иң күркәм үрнәкләре тупланачак һәм ул безнең халыкыбызның телендә яшәгән мирасыбыз, ул кире халыкка кайта, халыкның телен яңадан сакларга ярдәм итәргә хезмәт итә. Бу чиракта аның бит авторы юк. Нәки Исәнбәт төзегәндә, Хуҗа Әхмәт Мәхмүтов төзегәндә, ул халыкның мәкаль әйтемнәре. Шуңа күрә без аны алай итеп бүлүебез дөрес түгелдер дип саныйм. Рәхмәт. Төгәллибез. Матбугат конференциясен әйтер сүзегез калмадымы? Bu yönelişte indi әйтеп узганыбызча моның планлы рәвештә безнең бу эшләребез бара. Ул моның белән генә шикләнмәячәк. Халык иҗаты айрым жанрлар буенча, аның төрләре буенча әлбәттә инде зур үзгәрешләр кичерә. Бүгенге глобализация дип әйтәбез. Әлеге бу чорда интернет, телевидение zamanında elbette халык авыз иҗатына һәр яклап кысырыклау бара табигый рәвештә. Шуңа күрә без инде мөмкин булганча җитезрәк туплау, барлау, теркәп калдыру якларын уйларга тиешбез. Шуңа күрә инде алга таба үзгәрә әле ул яшәү рәвеше дә дәвам итәчәк әлеге жанрларның. Bu şuşu toktavsız, izlikli rəvişdə şuşulay tırmış davam etken kebek bizning indi xalıq icatı əsərləri də yaşi, üzgərə, özünçəlikli nelərgə kirə. Biz indi İranlərgə, Türklərgə mümkün bulğança xalqımızga, bilgiçlərimizgə yanadan eyləndirib qaytarı, fənni yaqlap İranı şuşu rəvişli alğa tabada işlər biz deyib. Bugün soğuk olgan iken, mine jurnalistlerden de ondan cemaatçilikten şoktı dağılar iştireyinde saban tüylerini şoktuyunu buza başladılar. Siz bitinde yılalarını yönge saban tüylerini şoktı yakşı yöngen. Bilimler sizden bu administrasiyalardan, rayonlardan çıkıp saban tüyünün çıkırak ütkeri iken deyip kengeş soğanları var mı yok mu?
елларда инде игътибар арта, Сабантуйга гына түгел, әле менә безнең белгечләребез сәнгать белгечләре дә, киемнәр буенча да, башка юнәлештәге бәйрәмнәр буенча да бик күп мөрәҗәгатьләр килә, гореф-гадәтләр буенча ашау эчүдән башлап, башка шуңа күрә барлык юнәлештә дә безнең белән киңәшүләр бар. Менә әле соңгы вакытта безнең Ләйлә Хәсәновна да бик күп утырышларда катнашты. Без бит инде йола фольклорын өйрәнгәндә без тулысынча сценарийлар язып, Сабантуйның яшәү рәвеше нинди булган, бүген ничек икәнен өйрәнә торган белгечләр түгел. Без теркәлеп калган, яисә инде халык авыз иҗатында, халык телендә аларның өйрәнелеше, яшәүе ничек теркәлгән. Инде аерым элементларын бәя бирү, аерым элементлары, гомумән индедер анда атамалары, күзаллаулары, сәнгать белгечләре тарафыннан аның бизәлешләре, буларның барсына да безнең белгечләр катнашалар, үз фикерләрен әйтәләр. Кабул ителеп бетәме, алар бетмәйме? Инде ансы башка мәсьәлә. Әмма ләкин без әлеге чараларны әзерләү барышындагы барлык нигезләмәләр булсын, ниндидер фикер алышы булсын, үз фикерләребезне җиткерә барабыз. Ләйлә Хәсәновна бәлкем өстәп китәр. Менә бу турыдан турысы. Кемгалимович әйткәнчә, Сабантуй гына түгел. Гомумән Сабантуй дигәндә бит без башка ялларында турында да сүз алып барабыз. Әлбәттә, халыкта Сабантуй гына түгел, башка ялларда сакланып калган, әмма у всех на устах Сабантуй инде ул, әйе. Һәм әлбәттә, бу турыда да соңгы вакытта сөйләшүләр активлашып китте. Һәм монда әйтергә кирәк, аерырга кирәк фән дөньясын, бер караганда аерырга кирәк фән дөньясын һәм культура масса мероприятиесе буларак культура өлкәсен. Әмма икенче караганда алар үзара керешеп диалогта яшәргә дә тиеш. Һәм менә әгәр дә без фәнне алабыз икән, фәндә без йоланың әлбәттә элек ничек үткәрелгән, хәзер ничек үткәрелә, аның тәртибе, менә халыкта ничек булган, аның җирле үзенчәлекләрен исәпкә алып, гомум татар халкы өчен хас булган структурасын исәпкә алып, бүтән ышануларын, ырымнарын, йолаларын, гадәтләрен бөтенесен дә исәпкә алып өйрәнәбез. Җирле Сабантуйларны үткәрүгә килгәндә, бу очракта без йола белән генә эш итмибез һәм халыкта сакланып калган менә шушы җирлектә үткәрелә торган үзенчәлегенә дә игътибар итәргә тиешбез. Оештыручы буларак, әгәр дә инде Сабантуйны оештыручы булсак. Һәм шул ук вакытта ул культурно-массовое мероприятие ага күчте инде ул хәзерге вакытта, һәм анда безнең халык җыела. Әлеге халыкны безгә шушы йолага кертеп җибәрергә кирәк. Әлеге халыкның исән-имин әлеге йоладан соң кайтып китүен дә тәэмин итәргә кирәк. Һәм әлеге Сабантуйны башкарганда шул ук көрәшен оештыруга, башка ниндидер бәйгеләрен оештырганда, аның үзенең ниндидер тәләпләре бар. Йола барышында ул мәсәлән элек үзеннән үзе генә башкарылган булса, хәзер инде без аны тиеш булсак та, булмасак та, спорт министрлыгы дип әйтик инде, Министерство спорта таләпләреннән чыгып та, ул үзенчәлекләрен дә исәпкә алып эшләргә тиеш була культура хезмәткәрләре. Һәм менә шуңа күрә монда диалог турында сүз бара. Һәм менә әлеге сүзен дәвам итеп, әлбәттә менә узган елда бик күп булды андый очрашулар, бик күп булды мөрәҗәгатьләр. Гомумән Сабантуйның тарихи нигезе турында шактый мәгълүмат справкалар тапшырылды. Һәм менә бүгенге көндә Министрлар кабинеты тарафыннан галимнәрне туплап берничә хезмәт әзерләнә. Бу очракта әйтергә мөмкиндер дип уйлыйм. Сабантуйына да бәйле аерым хезмәт булачак. Гомумән календар йолаларга, гаилә көнкүреш йолаларына бәйле аерым хезмәт булачак. Сәнгатькә бәйле һәм башка өлкәләргә бәйле. Һәм монда әлбәттә турыдан-туры галимнәр белән эш алып барыла. Һәм галимнәр менә бу йола ничек булган халыкта, ничек булырга тиеш, аның барлык үзенчәлекләрен исәпкә алып, шушының
bütün структурасын кирәкле тәртиптә, билгеле бер тәртиптә күрсәтәчәкләр мисаллар белән. Һәм бу инде аннан соң алга таба культура хезмәткәрләре өчен дә өстәл әсбабы буларак һәм гомумән кулланма буларак та бәлки хезмәт итә алыр дип ышанабыз. Рәхмәт. Төгәллибез. Конференциясе. Рәхмәт. Sağ olun.